Яңасы каналында халкыбызның яраткан тапшыруы Җырлыйк әле. Әйдәгез дуслар бергәле. Җырлыйк әле. Саулармысыз мөхтәрәм милләттәшләр, һәммәгезгә дә шифалы ва дәвалы, күңелле яллар, рәхәт яллар, мөмкин кадәрлек сихәтле яллар теләп без башлыйбыз. Әлбәттә инде без бүген җырлыйбыз, Аллаһны да түгел рәхәтләнеп күңел ачабыз. Бүген бит бездә бәйрәм, бүген бездә җырлыйк. Әссәламу алейкум, хөрмәтле җырымның сөюче кадерле яраткан тамашачыларыбыз. Бездән сезгә ялкынлы кайнар сәлам. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта гитарада уйнап җырлаучы музыкантлар. Аларның чыгышлары бар җирдә дә зур уңыш белән уза. Бүгенге тапшыруны карагач, сез инде әлбәттә моңа үзегез инанырсыз. Инде мөхтәрәм дуслар, әйдәгез әле көчле алкышлар белән тапшыруыбызның кунакларын һәм вә төп уенчыларын сәламлыйк. Бу алкышлар сезгә беренче уенчыбыз Алмаз Гайфуллин. Алмаз Гайфуллин. İkinci oyunçumuz Albina Karmışeva. Üçüncü oyunçumuz Rail Arslanov. Әлеге oyunçularımızı, тамашачыларыбыз белә торгандыр. Татар сәнгатен даими күзәтеп баручы һәр тамашачыга әлеге егетләр, кызлар һичшиксез таныштыр. Алар танылган җырчылар вә музыкантлар, блогерлар дип әйтәсе килә. Ул да булса Татарстан күләмендә түгел, Россия күләмендә түгел, хәтта дөнья күләм танылган музыкантлар. Сезне күрүебез өчен шиксез шатбыз. Рәхмәт килүегез өчен вакыт табып. Безнең милләттәшләр шушындай егетләребез, кызларыбыз барлыгын белергә, алар белән горурланырга тиеш дип уйлыйм. Сездә шулайдыр. Хәлләрегез, кәйфләрегез ничек? Аралашып алыйк әле азрак. Аллага. Яхшы. Уйнарга әзерме? Әзер. Менә бит. Сагылып килдек. Субханалла. Шулаймы? Яра. Кайбер егетләр, кызлар белән инде конкурсларда күрешеп, бер-беребезне беләбез. Шушы җырлыйк әле очраштыра. Сезне күрүебезгә шиксез шатбыз. Уйнарга әзермисең? Әзер. Ой, әзер. Менә халык җырларын, ретро җырларны ни дәрәҗәдә яхшы беләсез микән? Biz azraq сынаячакбыз сезне. Уенчылар әзер диделәр, Алина Кәйим. Тамашачылар инде күптән җан атып алкышлап утыралар. Музыкантлар урыннарында. Әйдәгез әле үзебез шәрәхәтләнеп матур итеп җырлыйк әле. Җырлыйбыз әлбәттә, ләкин иң баштан уенның төп шартлары белән танышу кирәк. Телевизион музыкаль уен 3 өлештән тора. Һәр өлештә 3 бирим. Биримгә төгәл җавап биргән уенчы 10 балл алачак. Уенның һәр өлешендә, димәк, 30 балл алып була. Күңелегезне киң тотып, үзегез белгән җырларны яхшылап тыңлап, төгәл җавапка килгәч кенә уен коралы белән белдерәбез җавапның әзерлеген, җавап бирәбез һәм лаеклы 10 баллны алабыз. Беренче өлеш безнең тыңла әле дип атала. Тапшыруыбызның авторы Нәҗип абый сезгә халык көйләрен уйнаячак. Ә сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Төгәл исеме кирәк, җырларның сүзләрен җырлый аласыз. Без сезгә кушылып җырларбыз, искә төшкәчтен. Инде әзрәк ярдәмдә әйтәрбез. Яңгыратырга кирәк булыр. Әйдәгез, җавапның әзерлеген уен кораллары ярдәмдә белдереп карыйк әле. Уйнап карыйк. Уен тәртибе аңлашылса, беренче өлешебезне башлыйбыз. Тыңла әле. Тыңла әле. Бу кин инде җыр була. Игътибар белән тыңлыйбыз. Уеныбызның беренче өлеше башланып китә. Беренче көй яңгырый. Нәҗип абый сүз сезгә. Бу минем яраткан җырым. Кем җиңәргә килгәне аңлашыла, шулайбы, хөрмәтле тамашачылар. Альбина. Минемчә, бу татар халык җыры Ай былбылым. Ай былбылым. Ай былбылым дип һәм төгәл җавап. Ай белән камыш. Төгәл җавап өчен 10 балл җәмәгать Альбинаның җанатарлары каясыз. Уеныбызның тәртибе белән әлеге җырны бергәләп җырлыйбыз.
Şonday matur buldu bu. Her kim özünün bizeklerin istep jibere, özünün яңа ideyaların kırtıp jibere. Indi min aytам bizning o'yinchilar jırlay, alarga qo'shilib tomoshachilar jırlay, shayqalabız, muzikantlar o'yini hech shegimiz yo'q. Jırlayganning tomoshachiları da huzurlanib, rohatlanib bizga qo'shilib jırlagandir. Rahmat haligi kechirishlar uchun o'yinchilarimizga, hammagizga da. Ikkinchi so'rov, Najib aboy, so'z sizga. Rail da gil ozg'agina sunga qolib javob hozirligini bildira, lekin olmaz bu yo'li ilgirroq bo'ldi. Zata barma do'stim, zata barma. Tugal javob zota. Zata barma. Zota barma albatta. Burmalar bilan. Jırlayganida burmalarsiz nikak. Ayy. Qalbini boshqa şey yaramayman da. Tugal javob uchun albatta olmazda 10 bal. Bizning Tatar xalqı bidil o'zining milliy burmalari bilan ayırmalı cemaat. Olardagina bo'lgan, Tatar xalqindagina bo'lgan milliy burmalar ol. Tugal javob uchun olmazning jonatarlari. Молодец. Tatar xalq jiri zota barma. İşlete turgan jırlar buldu bu. İlhamlandıra. Zata baru yollarının burmaların bilgen. Şun uzun Tatar deyip his eteli. Әлеге сынанмышында өттегіз, шыннан да әлеге бурмаларда да адашмағаш. Егетлер, қызлар, инде менә соңғы, біріншілішнің соңғы сынанмышы сізді күте. Чапыл-чапыл күзләрін жауып тұралар алар. Нәрсе болар мекен алда деген. Әлбәтте, әлбәтте. Үшінші көйні тыңлайбыз. Allah. Niga yana yürəgim? Niga yana yürəgim? Dürüst mühterem cemaat. Parmakları bilen kürsete. Rayil'nin jonatarları. Niga yana mikananın yüreği. Tala tügül müsün? Tala mı tügül? Niga yana yüreği. Tügül cevap, niga yana yüreği. Sizler Sarayil'e karşı kelesiz anda. İş oyunçumuza tegizləşdi mühterem cemaat.
итеп алынган парлак мезгил вакыты беренче уенчыбызга Алмаз Гайфуллинга килеп җитте. Алмаз, үзеңнең иҗатың белән, үзеңнең тормышың белән таныштырып кит әле безне. Нинди яңа җырларын көтәме тамашачыны? Нәрсәләр өстендә хезмәт куясың? Гомумән нинди яңалыклар бар? Бүгенге көндә мин Казан компресс-формаж заводында газ бүлегендә эшлим дип әйтергә була. Һәр вакытта да җыр белән тиңдәш, җырсыз яшәп булмый. Иртә белән көндез кич һәр вакытта җырлый яшим инде. Җырлап уянам, җырлап йокыга ятам. Җырлап эшлисең? Эшлим. Менә быел инде без малайлар белән бергә ВИА вокально-инструментальный ансамбль оештырып, безнең заман республика күләмендәге конкурста беренче урын алдык. Әле шәһәр Тәбриклибез. Уровеньдә. Алда әле супер финал көтә. Минем уйлавымча, Алла бирсә, беренче урынга лаеклы булырбыз дип. Амин. Һәммәбез дә сезнең өчен җан атып торабыз. Сезнең өчен җан атачакбыз. Һәм инде мин беләм, сез бүген үзегез генә килмәдегез. Гөлназ белән без бүген дуэт исәп җырларга. Тормыш шәшәге Гөлназ бүген безнең студияда, аны да сәламләп алыйк әле, дуслар. Чыннан да алар икесе сезгә бер иҗади бүләк итерләр. Соңрак Алмаз, хәзергә синең бәхетеңне сынайбыз. Куркыныч әйбер түгел. Курыкма, бары тик игътибарны экранга юнәлтеп, менә анда чыгачак төрле музыка уен кораллары күңелеңә иң хуш килгәнен, бу миңа рухи якын дигәнен сөйләп яңгырат. Гармон, әлбәттә. Татар гармонсыз булдыра алмый инде. Бәхет елмайды дип әйтер идем. Нәтиҗәдә 30 балл. Менә нинди шатлыклы баллар алып килде сиңа гармон. Бөдөлә шәшең таралады, таратып караган юк. Нинди була ул мәхәббәт, яратып караган юк. Аклы күлмәк кигән идем, итәкләре киң икән. Сандугачка тиң, ә мин кемгә тиң икән? Әй гитара, чынлап тор акылларым. Гитара уйнай бер егет, бар микән сөйгән ярым. Әй гитара, чынлап тор акылларым. Гитара уйнай бер егет, бар микән сөйгән ярым. Ярым юк, барым юк иде, сине таптым, яр таптым. Бер күрүдә гашыйк булдым, бер күрүдә яраттым. Аклы күлмәк кигәнсең дә, итәкләре киң икән. Сандугачка тиң, ә син миңа тиң икән. Әй гитара, кыллары җиде генә, җиде чибәр арасыннан сайладым сине генә. Әй гитара, кыллары җиде генә, җиде чибәр арасыннан сайладым сине генә. Җиде чибәр арасыннан сайладым сине генә. Җиде чибәр арасыннан сайладым сине генә. Сайладым сине генә, сайладым сине генә.
Yılmaz Gayfulinlar, sizin güçlü alkışlarınız. Oy kızlar, yigitler, bilmeyim siz neşiktir. Lakin min bu parның jırlauından şol hatlı lezzet aldım. Ayıllı kişiler, 18 yaşlar, mehabbet, gitara, hemme bizde әлеге jırlar aşağı yaşlıkka eylenip kaytkandır. Hazır da şulay oturalar mıken yaşlar gitarlarda oynap, yıldızlar sanap diyen fikir. Rahmet sizge. Şunday tabiiy tavuş, şunday samimilik, şın millilik. Rahmet sizge. Rahmet. Oğuşlarına tileybiz bizimizge. Şu alkışlar bilen biz cemaat ikinci ilişke kuşayız hem bu ilişte bizning oyuncularımız indi tыңларга түгеле яхшылап oyunlarga tiyiş bulalar. Çünkü ekranға ayırım bir jırdan süs tizme çıgaşak. Siz әлеге süs tizmenin qayсы jırdan икәнен аңлап алып түгел итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Гади аңлайышлы тел белән әйтсәк, җырларның сүзләрен яхшы белергә тиеш буласыз бу үлештә. Кайсыгыз бу өлкәдә зирәк, акыллы, гыйлемлерәк икән, без моны хәзер санап карыячакбыз. Икенче өлешне башлыйбыз. İkinci өлешнең беренче соравы. Игътибар экранга. Әйдәгез. Кайтуымны көтәргә. Кабат кайтуымны көтәргә. Татар халык жырымы? Юк. Ретро җырлар. Раил белергә тиешәм. Аерылганда. Кабат кайтуымны көтәргә. Ни подвал. Аерылганда вәгъдә бирерсеңме кабат? Ayrılganda vəqdə bilirsən, Qabat qaytuğunu ötərgədə. Sarman quylarında. Yok. İlham Şakirov çırlıyı. Тыңлап торыгыз, Раил, тыңлап торыгыз, Раил. Тыңласыннар әле, Беренче безнең Альбина җавабын әзерлеген белдерде, шуңа күрә җавап дөрес бирмәгән чиракта Раил җавап бирүе Мен хәтта İlham Şakirovны да әйттем. Менә. Төгәл исеме? Sarman quylarında. Yok. Yok. Yok, tügel cevap bilmegen çırakta oyun girişi tügel cevap bilişigen kuşa. Lakin tügel cevap kirek, tügel cevap. Әйтеп кара. Шығарсың қошаларға. Альбина, мында үпкәләр хакыны юк. Сарман кырларында үскән Җәлил егете кырына бастырашына күрә. Мен Мордовиядан миңа скидка. Әнеем дә урыс. Так что миңа двойная скидка. Хәйләләмә. Барлап мезгилдә тиздән күчәбез И яңа. то әле белән бит җырларны, Аллаһ. Беләсез, субханалла. Машалла, хәзергә Раилгә 20 балл җәмәгать чыннан. 10 балл нәтиҗәдә 20 балл. Красавчик. Молодцы.
İkinci өлішнің бірінші сұрауына инде жауап әзір. Жырладық, башқардық. İkinci сұрауына қарап кеттік әлі. Май кешін. Көбісі білеріз енді. Емлі май кешін. Хәтірләттіп. Емлі май кешін. Сарман егітіннен соң ақ таныш қызы турында. Қар яуа. Шымырт шәшек ата. Ақ шәшеклер кебі. Ақ шәшеклер. Хәтерләтеп, емле май кешін. Эй, жырлыйлар, мен сен айттым. Жырында иске түшіре алсағыз, исімі түгел, исімен көплер білмеш уланың. Түгел, исімі туған яқтан. Ұзаққа кеткешті нешлеп қайтабыз? Уйлағыз, біз сізге вақыт береміз. Ақ шәшек түгілмесін? Yok, біздің бірінші тіп олмаз жауап әзірлігіміз білдірді. Соңа көре орыннан қыштырмайбыз, бары бір сан алмай. Гүлназ сеңа Ярдәм итті. ярдәм итті. Білмеген шырақта олмаз. Ғаділ болсын, енді ғаділ болсын. Білмеген шырақта енді қалған екі ойыншы ұзара. Үшсін аша. Әйтіп, бұла ма? Әйдегіз, олмаз жоқ му жауап? Ойын құралы білән. Ойын құралы жауапны білдірге керек башта. Нешік яқшы білдірі? Мені де ішіттілер. Әлфия абзалы жырлайдыр енді. Әлфия апа жырлай. Әлфия апаның жыры. Туған яққаны. Ұныттым, есімін ұныттым, балла. Туған яқтан кеткеш нешлейбіз? Сағынабыз, сағыну! Болды. Сағыну жамағат, сағыну енді Альбина сағыну. Түгел жауабы үшін Альбинаға ұн бар. Біздің... Туған яқтан кеткен кіші. Вот сағынам. Қаршы келіп бұлмайыны жамағат ғафу етерсіз. 10 бал сенікі. Ой, наконец-то, рахмет. Күшке. Жәлләт әбілесің сен. Бірден бір мұнда қыз. 20 бал. Шулай. Альбинаға 20 бал һәм инде жамағат әлігі жырны біргелеп жырлайбыз. Яраталар сізні. Әммә бізді әлігі жыр аша мұхтерәм достар, туған яқларыбызға, қонаққа, сәяхәтке қайтып келді әлбәтті. Олда нинди сәяхәт көтә икән, иқтибар экранға соңғы сұрау. Ялғыз аққыш. Су буйында. Ялғыз аққыш. Буйында ялғыз аққыш. Раил бірінші болды. Раил бірінші болды. Раил бірінші болды, ха? Айрылмағыз. Міне ақылы кіші. Альбинаның... Да, bu ayda jırladım мен анықтай. Үшінші ойыншымызға Раил Арыслановқа біздің 10 бал нәтижеде 30 бал.
рәхәт бүген студияда. Тамашачылар да шунды шәбәйме. Безнең уенчыларыбыз да теге уйнар өчен генә түгел, рәхәтләнеп ял итәргә дип килгәннәр һәм бу тыела тамашачыларыбыз да җан атып кына түгел, рәхәтләнеп күңел ачып утыралар. Рәхмәт әлеге кичерешләр өчен. Рәхмәт. Рәхмәт. Тәнчәнләр. Барлык мизгел Көтеп алынган парлак мизгел вакыты Альбинага килеп җитте. Туган якка булган мәхәббәтеңне, сагынуыңны, сәламнәреңне җиткер һәм гомумән үзеңнең иҗатың, тормышың белән таныштырып бит әле безне. Әйе, мин үзем Мордовиядан, Котнаш гаиләдән, минем әни рус милләтеннән, әтием татар. Шуңа карамастан, Аллага шөкер, татар җырларын беләм, татарча сөйләшәм, җырлыйм. Минем үземнән җырым бар, Тутарка исемле, ул инде мине бик каты танытты. Мин әле дә сине яратам, ишетәсеңме, аларны кеше белә. Бу ел менә мин Владивостокта булдым, Сабантуйда, соңыннан Челәбе якларында, Томский шәһәрендә, Саратовта булдым. Менә Аллага шөкер, Казахстанга кая чакыралар, шунда барам. Үзем җырчы, үзем алып баручы, үзем педагог. Шул Аллага шөкер гөрләп тора, эшебез гөрләп тора. Кияүдәме син? Әйе, Актаныш егете, татар егете, Айзат. 2 балабыз бар, Әминә белән Әскәр. Субханалла. Рәхмәт. Субханалла. Тәбриклибез. Без бик шат. Синең өчен без бик шат. Бик шат без иҗатында зур уңышлар телибез. Рәхмәт. Әле бүген безнең тамашачыларыбызны үзеңнең иҗат җимешләрең белән һичшиксез сөендерерсең, әлегә игътибарыңны экранга юнәлтеп, күңелеңә хуш килгән бер музыка уен коралын сайлап яңгырат. Менә беләсезме, минем сайлысы килә скрипка. Чөнки Марат абый шундый матур уйный скрипкада. Мин аны бик күп еллар беләм, ул бик шундый талантлы музыкант. Соңыннан Мингал абый минем остазым әйтә: "Скрипка похож на человеческий голос". Шуңа күрә скрипка. Скрипка. Ашигали Зинхар өчен. Скрипкада нинди бал яшеренгән икән? 20 бал җәмәгать. 20 бал булса да син инде 40 бал иясе, әлегә син тапшыруның җиңүчесе, шуңа күрә күтәренке кәеф белән җырлый әле сәхнәсенә рәхим ит. Хәтердә улатаны шайлы кичләр, хәтердә бармагы суюлар, онытылмый беренче саф мәхәббәт, онытылмый ягыйды сылуы, онытылмый saf мәхәббәт, онытылмый ягыйды сылуы. Ул мине утыларда яныдырды да, тилмертте аерылу газабы. Нигә соң шәшәктәй яшь гомерне кавышу булмады азагы? Нигә соң шәшәктәй яшь гомерне кавышу булмады азагы? Юлларда киртәләр очратсагыз, күңелегез булса да яралы, сез искә алыгыз яшьли сөйгән, беренче яраткан ярларны. Сез искә алыгыз яшьли сөйгән, беренче яраткан yarlarını.
Альбина Кармышева. Шунда үзенчәлекле тембр иясе. Аннан килгән энергетик ул менә бөтенебезне дә тулыландырып тора торган. Бүгенге тапшыруыбыз аеруча жанлы минем өчен. Рәхәт сезнең белән. Һәммәсе үзенчәлекле башкаручы дип әйтәсе килә һәм хәтта теге Альбина башкарып туктаганнан соң күпмедер тынлык булып торды. Нәҗиб абый да мыегын да селкетмичә тып-тын гына үзенең яшьлек беренче мәхәббәтләрен искә алды. Рәхмәт сиңа, Альбина. Бу өлештә инде безнең уенчыларның һәммәсенә аерым сораулар бирелә. Төп максат инде аудио язмада яңгыраячак җырчыны тану. Беренче җыр яңгырый, әлеге җырны кем башкара? Алмаз Гайфуллинга сорау. Яшь диләр, һәр вакыт яшь күңелле диләр. Көннән-көн яшәрәсең дип миннән көнлиләр. Яшәрәм дуслар, чөнки мәңге яшьлектә һәм ашык мин картаерга шуңа күрә бердә ашыклыйм. Яшәрәм дуслар, чөнки мәңге яшьлектә һәм ашык мин картаерга шуңа күрә бердә ашыклыйм. Әлбәттә, үзенең искиткеч тавышы белән Зифа Басирова. Дөрес. Зифа Басирова, якташым Зифа Басирова. Син яшь диләр җыры белән Зифа Басирова 10 балл. Алмаз, афарин. Икенче сорау Альбинага. Әлеге җырны кем башкара? Алып кил миңа язның, шәшәкле гасу таңын. Алып кил миңа язның, шәшәкле гасу таңын. Мәхәббәтнең сафын инҗеләргә хасын, алып кил миңа тагын. Мәхәббәтнең сафын инҗеләргә хасын, алып кил миңа тагын. Альбина. Зифа Басырова түгелме соң? Юк инде. Яңгына булды бит Зифа апабыз. Юк шул, юк. Әлфия Абзалова. Әлфия апабыз. Бәс, Әлфия Менә апаның сине тыңладым. яшь чагы. Әлфия апабызның яшь чагы. Сулама кил инде дигән җыры белән Әлфия апабыз 10 балл сезнеке. Нәтиҗәдә 50 балл. Киләсе сорау Раилгә. Белмәсәң. Колагы бурам. Әлеге җырны кем башкара? Кәку кышкыра сирәк кенә, сагнуын сөйләп кенә. Килсәң иде иркәм яныма, көлемсерәп кенә. Эзләдем бәгърем сине, еллар буе Мұны танымыша болмайын дейді, Илхам Шакиров. Ура! Афарин. 10 балл Раилгә. Нәтиҗәдә 40 балл. Бу өлештә безнең уенчыларыбыз һәр берсе дә үзләрен лаеклы күрсәттеләр, Мактаулы күрсәттеләр. Парлак мизгел өлеше Раил Арслановка килеп җитте. Раил, үзең турында таныштырып кит, безнең татар тамашачысы да сине тагын да тирәнрәк, якынрак белсен әле. Күп сөйләмим дә алайса. Исемем Раил Арсланов, минем Хижина музыканты дигән исемдәге YouTube каналым бар. Анда бүгенге көндә 3 миллионга якын подписчик бар инде. Үзем музыкант, җырчы, үз җырларымны да язам, концертлар куям. Менә күптән түгел көзге турны ясап бетердек. Шундый хәл, шулай ук төрле конкурсларда үз вакытында чыгышлар ясадым. Төрле урыннарга лаеклы булдым. Күп инструментларда уйныйм инде. Күргәнегезчә. Мин үзем видеоларымны Казанда төшерәм, ләкин мин үзем Җәлил бистәсендә, Сарман районында тудым. Шуңа зур сәлам ул якларга. Күп сәлам якташларга.
Шуннан да muhterem dostlar, Rail рәхмәт. Инде хәзер игътибарыңны экранга юнәлтеп, музыка уен коралларын сайла, игътибар белән сайла, яхшы баллар алсаң, җиңә аласың. Насып булганы эләгә инде Азат. Әйе, мөһим түгел. Үзем мин баянда уйныйм, шуңа күрә Тальянны сайлыйм инде. Тальян, гармон. 20 балл. Нәтиҗәдә 60. Тәбриклибез, котлыйбыз. Һәм инде җырмың сөюче тамашачыларыбыз сине көтә. Рәхим ит. Хәзер үзем иҗат иткән җырымны башкарам. Гашык булма. Гашык булма, мин сиңа тиң түгел. Авыр булар, тыныч бул күңел. Сагынырсың, нәкъ минем кебек. Күз яшьләре гаепсез түгел. Гашык булма, мин сиңа тиң түгел. Ağır bulur, tыныç bul күңел. Sağınırsın, naq benim kebek. Göz yaşların gayipsiz tüger. Aşık bulma, bir ümitsiz мәхәббәт солқын бuzday. Сен қырыз бұл тек кинәт, гашык булма. Үткән көннәр бер мизгеле сиңа минем белән яман кешеләрдән гел биздем. Йолдыз нәмәләр, китаплар син шаяна, мин су куяр очрашырга эзләп сәбәп тикшерәсең тыңнан лайклар. Мәхәббәт дигән авыры күптәннән безгә йокты. Син хыялый һәм бер катлы берни дә аңламадым. Мин дәшмим аерылу авыр. Тик әйтмим күңел уксып елар. Гашык булма, мин сиңа тиң түгел. Авыр булыр, тыныч бул күңел. Сагынырсың, нәкъ минем кебек. Күз яшьләрен гаепсез түгел. Гашык булма, мин сиңа тиң түгел. Ağır bulur, tыныç bul күңел. Sağınırsın, naq benim kebek. Göz yaşların gayipsiz tüger. Раил Арсланов, хөрмәтле тамашачылар. Muhterem cemaat, alkışlar tınlayın. Нәрсә әйтәсе килә Раил турында сөйләсәң, сүз бик күп булыр иде. Менә Раил үз көче белән, үз булдыклылыгы белән, көн даим үз өстендә эшләү нәтиҗәсендә музыкаль мәктәп, аннарысын училище, аннарысын консерваторияда белем алып, гитара дәресләре, профессионал консерватория бетергән музыкант һәм баян буенча бетергән, аннарысын гитара буенча да дәресләр биреп, бүгенге көндә Татарстанда гына түгел җәмәгать, Рәсәй күләм иң алдынгы музыкант. Авропа шәһәрләрендә йөреп, безнең татар милләтенең музыкасын танытучы дип әйтәсе килә. Рәхмәт сиңа, Раил. Рәхмәт сезгә. Без синең белән горурланабыз. Һәммәгезгә дә зур рәхмәт, мөхтәрәм уенчылар. Инде тапшыруыбызга төп нәтиҗәләр ясар вакытта килеп җиткәндер. Беренче уенчыбыз Алмаз Гайфуллинның 40 балл. Рәхмәт, Алмаз. Рәхмәт. Альбина Кармышева 50 балл иясе. 50 балл, дуслар. Һәм инде тапшыруыбызның җиңүчесе 60 балл иясе Раил Арсланов.
Раил, татар жырларын білмәсінің бітмейін. Бірсінде біләлмен бітті бұршылған едің. Міне жегіп те қойдың үз күшің білән, ғаділдік білән, оңышылар сиңа, оңышылар. Татар жырын юғары зауық білән башқарып, милли мұңларымызға мәхәбәт тәрбиелеген үшін деген мақтау дипломы тапшырыла жеңішімізге. Рахмет, Раил. Muhterem cemaat, şuşulay ettirip bugünkü uzunşelikli kişemizde tamamlar vakitte ilim жетті bugün bizde konakta gitarada oynap jırlauşı artistlar buldular. Oyunçularımızga ijadi oңышlar tilek, hürmetli tamaşaçılar, zor rahmet üzlerine. Sizge hürmetli tamaşaçılar, özümüzün ijad türkümü. Biz Aline Azat Kerimovlar isiminden isenlik, sağlık, kunluk, kılıçlığı tilep, sağ bulaşabız. Jırlab yaşıp dostlar, isen imin bulayıp, sağ bulunuz. Sağ bulunuz.